1802 елда салынган иске таш мәчете Әмирханнар нәселен мәчете булып санала. Мәчет исән, эшен төзекләндерер өчен азмы-күпме акча да табылган, әмма тирә-ягын тәртипкә китерер өчен финанслар җитешми. Имамчылык иткән бабалары Зариф Әмирханның нигез йорты, алар багып торган кызлар, егетләр мәдрәсәләре биналары да юкка чыккан. Без куылган халык репрессия заманынан киткәч, без башта килдек 60-нчы елларны. Шулай әйтәм инде. 60-нчы еллар. Әле безне кем дә белми, кабул итми, сарайларда торабыз. Теге өйләребез юк, бер нәрсә дә безнең юк бит инде. Бу өй турында озачыргыда сөйләргә юк иде. Өй ул булса да, бабайларның өе булса да, без яшерергә тиеш була идек. Инде 90-нчы елларны ни булгач, климат үзгәргәч, без шул вакытта эшләргә уйлаган идек. Торгызырга Әмирхания мәдрәсәсен, Рабига абыстайның мәдрәсәсен, мәктәбен инде. Ул мәктәп санала, бусы мәдрәсә санала. Мәктәбен торгызырга. Аннан соң инде бөтен комплекс белән нине ясарга инде үзәк иттереп, мәчетне ремонтларга. Шундый идея бар иде инде. И бөтенесе тоже мәхәллә системасына кайтырга. Bütün җирләргә яздым, активный идем ул вакытта. Юк, отказ бирә, ни, горсовет. Бульдозер белән безнең өйне. Шуннан соң мин газетага да яздым, инде бик каты иттереп яздым. Все-таки бит анда Хөсәин хәзрәт, галим, ни хәзрәт, Нәҗип хәзрәт инде Дамулла. Бу язучы, теге классик язучысы дип яздым инде. Неужели шунда что-то торгыза алмыйбыз шушы комплексны?